Менә кичләр җитте моңсугына, үтә синең көнең кичләрен. Бигрәк тә кыйгаш байыган чакта, төслеләнеп китә хисләрен. Юкка гына салават күперем дип, дәшмәде бит сиңа сөйгәнен. Белсән иде син дә аның, нинди кайнар утларда кигәнен. Сөйләргә җиңел карамыйсың, һәрбер эшне уйлап кыласың. Кая соң ул синең җүләр чагың? Бар нәрсәгә каршы торасың. Беләсең син үзең шуңа ялгыз, ялгыз үтә синең кичләрен. Йөрәгеңгә әмер биреп булмый, тик өстенлек ала хисләрен. Кичләрен янган йолдызларда, ай да сиңа карап шиклей. Бир җавап тизрәк сөйгәнеңгә, үтә теләгәнен кичекми. Әнә йолдыз сиңа күзен кысты. Аңла инде шуны ниһаять. Котыла алмыйсың син сөюдән. Шуның белән бетте хикаят. Автор Гөлнур Галимова.